Казанга килү белән дә гашык булдым да шунда калырга булдым. Син үзең керә алсаң институтка, мин сине үз канатыма астына алам. Бар кешегә ярап булмый. Мин клубларга йөри торган кыз түгел. Менә ни өчен син минем турында сөйлисең килмәде? Бәлки син миннән ояласың. Ул да бәлки курыккандыр, тамашачылар, кызлар югалыр дип. Сәлам, бу маршрутка проекты. Биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап үзләренең яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын, бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Башкортстанда туган иң сәләтле җырчыларның берсе, зәңгәр күзле татар сандугачы Уитни Хьюстон дәвамчысы һәм 3 ай стажлы әни Алия Крачерина. Исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көн. Бүген без маршрутыбызны Ширеккүл паркыннан башлыйбыз. Ширеккүл паркы. Ширеккүл Казан үзәгендәге ял паркы. Ялгыш уйламагыз, анда бер нәрсә дә ширемәгән. Идел буе Болгары һәм Казан ханлыгы вакытында бүгенге Дзержинский урамы буенча Мунча күле һәм Ширеккүл урнашкан булган. Мунча күле буенда гади халык мунчалары булган. Мунчалардан су Ширеккүленә аккан. Шуның өчен күлгә Ширек исеме бирелгән. Ә бүген ул казанлыларның иң яраткан ял урыннарының берсе. Нәрсә белән бәйле ничемне бу урынны сайладыгыз? Соңгы арада бу җирне бик ничек дип әйтим, матурлыйлар, үзләштерәләр. Монда гел кеше күп булса да гел тыныч, матур. Шуңа күрә монда бездә гаиләбез белән соңгы арада монда килергә тырышабыз. Теге үзәктә булса да, ераграк безнең районнан булса да, без монда киләбез прогулкага, шулай. Кичәгенә сторисларыгызда күрдем әле сез монда йөргәнсез. Кичәгенә монда булдым. Шунда да бу Казанның иң рәхәт паркларының берседер. Аерым бер мөхите ягымлылыгы бар. Сезнең турында да сөйләшә башлыйк. Инде сез Башкортстаннан, Шишмә районыннан. Әлбәттә. Һәм менә сәләткә, моңга мәхәббәтегез кичкенә вакыттан барлыкка килдеме? Мин балалар бакчасында ук җырлый башладым. Анда мине гел төрле бәйрәмнәрдә төп рольга куялар иде һәм иң теге төп рольга җырлый торган җырларны бирәләр. Анда кар кызы булсын ди, берәр нинди теге төрле әкиятләрдәге рольләр, шундый персонажларның җырларын бирәләр. Чөнки мин үзем дә бик җырларга яратадыр һәм безнең гаиләдә дә гел татарча җырлар яңгырый иде. Гел җырманга гашык булдык. Ничектер гаиләдән дә күчте бу сәләт дигән фикерләрегез бармы? Чөнки минем әтием төрле конкурсларда катнашып, яшь чагында инде сабантуйларда катнашып йөрде һәм миңа калса теге безнең канда бар җырманга гашык. Менә үзегез дә әйттегез, кичкенәдән бәйгеләрдә дә катнаштым, чараларда да катнаштым дидегез һәм сезгә Мәдәният институтына Сандугач бәйгесендә җиңү менә әлеге институтка укырга керү хукукы бирде. Миңа шулай теге ничектер бик удачны булды инде бу күренеш. Чөнки мин татар моңы конкурсына килеп Казанга гашык булдым һәм монда калачагымны ничектер аңладым. Шул конкурста катнашып, Венера Хатыновага килдек тә без минем апаларым белән, укытучыларым белән. Мин сездә укыйсым килә, ул әйтте ки, карарбыз, тыңларбыз. Мине конкурста тыңлады инде, ләкин барыбер университетка керү үзенең ниләре бар. Таләпчәнлекләре инде. Менә укыганым бар, менә кайсыдыр интервьюгызда сез әйтәсез, Венера Хатынова вакытта әйткәнне, син үзең керә алсаң институтка, мин сине үз канатыма астына алам дип. Шуңа күрә ул мине конкурска чакырып, менә син конкурста катнаш диде. Шунда миңа шулай насыйп булды инде, мин беренче урынга лаек булдым һәм миңа институтка урын бирелде. Һәм ничек ул
примадоннаның қонат астында өсімне анда оқу. Барыбір Венера хатымында бик көп артистлар шыққан. Әйе. Ол теге аның бетінде қыл нишіктір қотырақ та айтып қоя ала. Қойсыдыр вақытында теге бәлки йомшағырақ та айтады. Ләкин аның характері күшлі. Дұрыс айтасыз, оның қанат астында бик көп жыршылар, бик көп оқушылар болды. Ләкин оған қарамастан Венера Хатовнаның игътибары һәрбір оқушысына бик зур иде. Біз оның қырында өзімізді оның баласы кебек тойдық. Біздің икенче әниебіз деп әлі дә шулай жыршылар йөртә аны. Икенче әниебез, біздің теге WhatsApp'та чатлар да бар. Біз анда язышабыз, төрле жыршылар белән, оқушылары белән һаманда ул мөнәсәбәттә. Әмне теге ничектер аның ул бит инде бар бер үзе җырчы кеше. Эстрадабызда да танылган. Менә аның менә мәсәлән театральный институтларда имә мастерың кем? Барыбер син аның ничектер почергын аласың диләр. Ничектер аның иҗат ijatының йогынтысы дигән микән? Үзем әйтә алмыйм, ниндидер почергын алдым дип. Аны кеше генә әйтә ала миңа калса. Ләкин мин Салават абыйның укучыларын сразу таныйм. Менә без ничек микән ул билмим. Халык әйтә аладыр инде. Безнең дә почергыбыз бардыр Венера Хатынның. Әмма аннары укуыгызны теге бәлки консерваториядә ничектер җыр буенча дәвам итәсегез килмәдеме? Укучы буласым бик килмәде, ничектер белмим. Гел Казанга килү белән дә без Венера Хатовна үзенең концертларында йөртте, ниндидер банкетларга чакырды. Мин аңа шуның өчен бик рәхмәтлемен, чөнки Казанга килү белән без уже тәҗрибә тупладык, практика булды. Сәхнәдә бит инде иң мөһиме шул, миңа калса. Шуңа күрә ничектер мин Казанга килү белән дә гел сәхнәдә генә буласы килде. Менә Ришатка да бик зур рәхмәт, ул да минем юлымда килеп чыкты һәм үзенең төркеменә чакырып, шулай миңа үземнең тамашачымны табу насыйп булды. Менә Казан турында шундый матур шул кадәр яратып сөйлисез. Менә Башкортстаннан булып ничектер теге Уфада калу якларын карамадыгызмы? Мин бик яратам үземнең туган якларымны, горурланам. Ләкин ничектер белмим, менә Казанга килү белән дә гашык булдым да шунда калырга булдым. Үземнең ягым белән бик горурланам. Чөнки әле безнең Чишмә районыннан да, Клеш районыннан да безнең Фәрида Кудашева, бөек җырчыбыз, Мустай Кәрим шагыйрь безнең. Шуңа күрә үземнең ягым белән дә бик горурланам. Бу ниндидер теге бер күрүдә гашык булу үз ролен уйнагандыр. Аннары Ришат белән танышуда үз ролен уйнагандыр. Әлбәттә, Ришат та үзе Башкортстаннан, ләкин без менә Казанда очраштык. Нәкъ сезнең гаиләгез турында һәм Ришат белән мөнәсәбәтләрегез турында киләсе ноктабызда сөйләшәсез килә. Biz икенче ноктабызга күчәбез. Безнең икенче ноктабыз бу Кабан күле яр буе, шулай ук Казаныбызның иң матур урыннарының берседер. Әйе, мин дә бу җирне бик яратам, чөнки бу Казанга килүнең иң беренче тукталышы булды. Шуңа күрә дә инде бу җир миңа бик кадерле. Кабан күле яр буе ни өчен күл шулай атала? Аның Кабан белән бәйләнеше бармы? Аңлатмасы буенча берничә караш бар. Бу урында куе куаклыклар булган. Анда бик күп кыргый кабаннар йөргән. Ерак заманнарда Казан ханлыгы булмаган һәм хәтта татарлар да тутарлар дип аталмаган вакытта бу күлдә канкыш яулап алучылар һөҗүменнән соң соңгы Болгар ханы Кабанбәкнең улы серле рәвештә савыктырылган. Бу версияләрнең кайсысына ышанырга икәнен үзегез хәл итегез. Ничек менә Казанга укырга кергәндә килгәндә мен ничек Татар моңы конкурсына килгәндә ул гадәттәгечә гел Камал театрында үтә. Һәм монда инде шулай прогулка көткәндә. Әйе, шундый матур җиргә килдек тә, килеп төшүгә дип кенә торды инде. Менә беренче ноктабызда Ширек күл буенда без инде сөйләшә башлаган идек сезнең Ришат белән Мәдәният институтында танышканыгыз турында. Менә шул танышуның менә мизгелен хәтерлисезме? Мин клубларга йөри торган кыз түгел, ләкин без дус кыз белән институтта укыганда
біз күрдік Ришат Тухватуллинның чыгышы була дип клубта. Һәм без шунда барырга булдык. Шунда Ришат белән таныштык та инде. Мин аның баянисты белән теге сөйләшәдерик, мөнәсәбәтләребез шундый яхшы иде безнең. Һәм ул баянист әйтте миңа, менә син сәлам бир Ришатка клубка барганда, аның кырына килде, миннән сәлам җибәрде инде. Мин шулай әйттем дә, син Алиямыни дип әйтте ул әле, уже мине белгән иде. Шулай без аның белән таныштык һәм икенче безнең күрешүбез булды Вагап фестивалендә. Ришат инде анда чакырылган кунак булып чыгыш ясады ул конкурста, а мин инде конкурста катнашкан катнашучы кебек, конкурс. Шунда без аның белән таныштык. Аннары аралаша башладык шулай. Һәм ул сезне үз төркеменә җырларга чакыра. Җырчы кызлар бит аз түгел. Аеруча инде мәдәният институтыннан шулай сайласаң. Ни өчен нәкъ сезне сайлады дип уйлыйсыз? Менә шунда әйтәсем килә, шул җирдә дә рәхмәт әйтәсем килә Венера Хатиновага, чөнки ул да мине Ришатка менә шундый шәп кыз, шундый матур кыз дип мине теге телефонна фотоларын күрсәтеп, минем җырлаганны күрсәтеп торды. Аны миңа инде соңыннан Ришат сөйләде, Венера Хатинова да сөйләде, мин сине әйттем, мактадым дип, үзеңнең төркемеңә ал дип. Менә шулда бик миңа калса зур роль уйнады. Менә шулай да ничек Менә ниндидер җыр сәләте күбрәк йогынты ясаган микән? Яисә инде Ришатчылык вакытта сезгә күз салып калган микән? Аны инде Ришаттан сорарга кирәк. Миннән түгел. Һәм сез бергә чыгыш ясый башлыйсыз. Ул вакытта әле сез менә сөйләмәсәгез дә мөнәсәбәтләрегез турында. Сезне инде алдан ук әйткәндә, теге сленг буенча әйткәндә, шиперить итә башлаганнар иде инде. Сезнең пар булачагыгызны. Сөйләделәр, күп сөйләделәр. Кемгәдер гомумән ошамады минем Ришатның төркеменә килүем. Кемдер ошатты минем җырлаганны. Беренче чыгышым минем менә Карамалыгы бәйдә, Ришатның туган ягында булды. Мин инде анда бик куркып килгән идем, мине кабул итмәсләр дип Ришатның төркеме, ләкин барда яхшы булды, Аллага шөкер. Үземнең тамашачымны да таптым. Ришатның төркемендә бая әйтүемчә. Аның бит инде менә әйттем, сез ничектер шулай бергә буласыз, яисә сезнең ниндидер инде уртак мөнәсәбәтләрегез бардыр дип уйлап сөйләп йөргән кешеләр бар иде, ләкин алар булса да сез бит аларны озак кына ничектер менә шулай кочырып йөрдегез. Моның сәбәбе нәрсәдә иде? Бу теге Ришатның фанаткалары кочмасын дип, яисә инде теге чәчелеп бетте шуның дигән мөнәсәбәт булгандыр бәлки. Ничектер барсы да бергә, чөнки Ришат әлбәттә аның фанаткалары бар, тамашачылары бар. Ул да бәлки курыккандыр, тамашачылар, кызлар югалыр дип. Ришатның инде барыбер теге төп аудиториясы. Мин просто моңа каршы булмадым. Ул ничек шулай теләде? Үпкәләмәдем сезне. Кайбер кызлар бит кирсенчә үпкәли, менә ни өчен син минем турында сөйлисең килмәде. Бәлки син миннән уяласыңдыр, бәлки син мине кочырасыңдыр. Озаграк йөри башлагач, инде менә соңгы елларда гына мин аны уже әйтә башладым. Niye безгә әйтмәскә микән дип. Инде ул уже да яшерми башлады кебек. Мин шулай тойдым. Аннары бит инде кызлар, менә аның фанаткалары дип әйттек. Күп кенә шундый бер процент сезне ничектер кискен кабул итте. Бу барыбер ниндидер көнләшү булгандыр инде. Мин моңа бик сәер итеп карыйдырым, ләкин кабул иттем инде мин аны. Чөнки кайбер кызлар теге белә торып, менә шундый җырчының кызы бар, тормыш иптәше бар, ләкин алар аңа карамастан барыбер теге үзләренең ниндидер шанслары бар дип уйлыйлар. Мин шуңа күрә аны бик сәер итеп кабул иткән идем. Хәзер инде нормаль күренеш дип уйлыйм. Ну, хәзер кызлар да инде тынычлангандыр инде. Туйдан соң болат. Туйдан соң инде гомумән тынычланырга вакыттыр. Ришатка карата менә көнләшү. Тумыйма, барыбер бик күп кызлар, яшь кызлар, алар аны үлеп яраталар. Элек бар иде, бик нык көнләшү, чөнки аның
ничек дип әйтим, окружениесында русча әйтмешли, кызлар күп иде. Әлбәттә, көнләшү бар иде, чөнки шундый шибәр егет, матур җырлый, ничек инде аның ничек дип әйтим, игътибар күп аңа иде. Менә хәзер бала белән сез декретта утырганда, ничектер ачугыз чыкмый, менә ул каядыр концертларда йөри, яшь кызлар да бардыр дип көнләшү киресенчә, менә кабынып уянмыйм икән, мин ничектер менә шулай күз алыйм. Ришат менә каядыр йөриячәк, гастрольләрдә йөрячәк. Борчылдым инде әз генә. Ләкин менә хәзер бала тугач мин тып-тыныч, чөнки Ришат бик ярата улыбызны. Киткәндә дә күзләр яшьләнә, гастрольләрдә булганда менә шун дөресен әйтәм, ярты саат сайын шалтырата, хәлләрен белешә, сагына. Шуңа күрә мин бик тыныч. Әлбәттә, кемдер гаиләдә эшләргә тиеш. Безнең эшебез шул. Шуңа күрә мин бик тыныч хәзер. Әни статусы турында. Әйттем инде, сез 3 ай стажлык әни хәзер. Тормышыгыз нык үзгәрдеме? Әйе, тормыш ничек дип әйтәләр, на 180 градусов үзгәрә. Аңа карамастан мин бик тырышам. Төрле җирләргә дә чыгырга, Алим белән дә чыгырга, хәзер менә банкетларга да чакыра башладылар. Әлбәттә, сәхнәне ташлыйсы килми, ләкин ләкин баланы да кем беләндер калдырып, әниләребез карасын дип, аны үстерсен дип, алай калдырасы килми баланы. Һәм менә әле дә Алим безнең янда коляска белән йөри. Алияны итен калдырмады, үзе белән алып килде. Шуңа күрә күзәтеп карап тора, барысы да яхшы микән. Алим әлегә йоклый, шуңа күрә безнең менә вакытыбыз бар аралашырга. Сез бит инде бала көткән вакытта да әле бик зур срокка кадәр сәхнәдә йөрдегез. Мин шаккатып карадым һәм сезнең энергия ягыннан, ничектер подача ягыннан бер нәрсә үзгәрмәгәндә кебек иде. Авыр булмаган. Юк, авыр булмагач, үземне бик әйбәт туйгач, мин әйтәм, нишләп өйдә утырмыйм инде мин. Үземне бик рәхәт тоядырым, әйбәт тоядырым, күстимәсен. Шуңа күрә миңа концертларда да чыгыш ясыйсы килде һәм тамашачылар да бик мине күрәсе килгән иде. Хатын кызлар арасында аеруча да бит конкуренция күп. Матур җырлаучы, шибәр хатын кызлар бик күп эстрадабызда, Аллага шөкер. Һәм менә мин китермен дә, һәм инде кире әлеге статуска әйләнеп кайта алмамын дигән уйлар булмадымы? Сез әйткәч кенә хәзер менә ниндидер шундый уйлый башладым, ләкин алай глобаль ул темага уйлаганым юк иде. Менә мине тамашачылар югалта дип, мине популярлыгым югалыр дип, алай уйламадым. Минем иң беренче иде нык теләгем, хыялым ул бала табу, гаилә кору. Алга таба хәзер иҗатыгызны ничек күрәсез? Яңа җырлар үстендә эшлибез. Хәзер инде эшлисез. Әйе. Алла бирса, киләсе елга сольный концертны эшләргә дип планлаштыруына да түгел әле ул. Уже зур шәһәрләрдә, берничә зур шәһәрләрдә куелган. Бу инде 25 елдамы, яисә көздәме? 25 елның башында. Алла бирса, алайса сезнең концертларны көтәбез. Мин искиткеч, мин шуннан да сокланып карыйм, чөнки әни булу бу бит үзе бер зур эш. Әйе. Син өйдә утырасың кебек, ләкин моны бит күз алдына да китереп булмый. Син яңа менә шундый кеше өчен җаваплы, тормыш өчен җаваплы. Син әле менә үзеңдә көч табып, үзеңнең карьераң, үзеңнең яраткан эшеңне ташламыйча аны да алып бара аласың икән. Бу тагын да зуррак эш. Әйе, шуннан да бик җаваплы эш. Әни булу һәм үзеңне дә карарга кирәк, баланы да карарга кирәк, шуңа күрә ул бик зур эш. Менә Ришат, сагынып, шалтыратып тора дисез. Менә эш ягында, мәсәлән, баланы карап торырга, үзе генә ничектер, барыбер бит нәрсәдер юып куярга, штаннарын алмаштырырга, андый эшкә Ришат ярыймы? Бөтен эшне дә эшли ул, бернинди эштән дә курыкмый. Памперсын алмаштырыргаймы, аның жуыргаймы, берәрсе кулында йөртергә нәрсә дип кушасың, бар эшне дә эшли, курыкмый, барыбер җаваплылык бар инде. Беренче тапкыр курыкты, кулында да алырга курыкты, ләкин хәзер барсы да әйбәт.
Менә бүгенге хәлне дә сөйләсәм, мин теге ашарга пешерәм, ул Алим белән йөри, мин Алимны алам, ул ашый, мин ашарга утырам, ул Алим белән нәрсәдер эшли, уйный шунда памперсны алмаштылар, шуңа күрә Bu искиткеч алайса бәлки теге Ришат сәхнәдә үзенең образы бар, әйткә кайткач нәрсәләр дип теге вакыты да юк, һәм мөмкинлеге дә юк, бәлки теләге дә юктыр дип куркучылар, язучылар да бар бит. Юк. Алайса бу бик әйбәт. Хәзер инде без 3нче ноктабызга күчәбез, ләкин аның алдыннан безнең кичкенә генә традициябыз бар. Һәр тапшыру без тамашачыларыбызга бүләк калдырабыз. Сез бүген нәрсә бүләк итәчәксез? Мин инде үземнең альбомым флешкам әлегә юк, ләкин Ришатның флешкасында минем бик күп җырларым бар. Шул флешканы калдырам. Кая без аны качырабыз? Мәрҗани урамы 16нчы йорт кырында, Кабан күле кырында, мондый агач торачак. Беренче агач менә Мәрҗани һәйкәле ягыннан килсәгез, бу беренче агач һәм шуның төбендә калдырабыз. Безнең 3нче һәм соңгы ноктабыз бу туган авылым комплексы. Уку, эш, бекеләр, шәһәр ритмы, чиксез чиратлар. Кой вакыт барыбызның да тормыш мәшәкатьләреннән туеп авылга качасы килә. Һәм бу очракта казанлыларны аяклар үзеннән-үзе туган авылым комплексына 18нче гасыр мөхитенә алып килә. Туган авылым кичкенә генә булса да күп кенә шәһәрләрне уздырып, дөнья рекордларын куйган авыл. 24 килограммлык эшпишмак, 60 килограммлык кыстыбый, 150 килограммлык душмакны тагын кайда күргәнегез бар? Нишен әлеге урын? Без монда шулай ук әтәниләребез килгәндә гел монда алып киләбез аларны, чөнки миңа калса бу Казанның шулай ук иң матур җирләренең берсе. Монда бик матур өйләр, агачтан, теге элек-электән ук нинди өйләр булганын күрсәтә инде, татар халкының өйләре, традицияларын күрсәтә. Миңа мин ничектер кабул итәм, күбрәк биргән нәкъ туристлар килә дип башка шәһәрләрдән, башка регионнардан. Менә минем өчен ничектер мин монда кичкенә вакытта мин үзем дә Казаннан түгел, ләкин Казанга килгәндә без монда бик сирәк булачак, бәлки булмаганбыздыр. Шуңа күрә менә Казанда яшәүчеләр әлеге урынны яратканга мин бик сәерсенеп карыйм, ләкин безнең тапшыруда гына күпме кеше инде әлеге урынны сайлады. Шуннан да бардыр инде ниндидер аның шундый сихри бер ягымлылыгы. Монда шулай ук гаилә белән дә килеп була, теге вакыт үткәрергә һәм рестораннары да бик тәмле, ризыклары. Шуңа күрә без монда да еш киләбез. Сезнең турыда мин интернеттан берничә факт таптым. Сез пешкән кукуруза яратмыйсыз. Сезне кичкенә вакытта Рианна, кичкенә вакытта түгел, инде мәктәп вакытында Рианна дип йөрткәннәр. Һәм сез шулай кичкенә вакытта малайлар белән Counter-Strike уйный торган булгансыз. Тагын менә без белми торган шундый ниндидер кызыклы фактлар айта аласызмы үзегез турында? Миңа калса менә шул минем турыда бу фактлар иң сәер дип уйлыйм. Һәм менә сезгә шәхсән килгәндә тормыш фәлсәфәгез бармы? Бар, әйберне дә кабул итәргә кирәк. Ничек бар, шулай кабул итәргә, чөнки бу тормышта теге ниндидер дөрес әйбер юк. Һәрбер кешенең үзенең ничек дип әйтим, карашы, фикере. Шуңа күрә бар әйберне дә ничек бар шулай кабул итәм хәзер мин. Кешегә син ошамыйсың икән, аны тоже шулай ук кабул итәргә кирәк. Син аны берничек тә үзгәртә алмыйсың. Кешегә бар, кешегә ярап булмый. Менә шулай дип әйтсәм дөрес булыр. Мен шундый девизым. Һәм менә сезгә карап торганда, сез идеаль татар хатын-кызы. Сез ничектер теге тыйнак, алай шулай күренә генә, мин ират артында күбрәк. Менә шуны сорыйсыз идем, шуннан да шулаймы, яисә сез ничектер бик кычкырып үз эмоцияларыгызны да күрсәтә аласызмы? Шулай тоела гынадыр ул. Менә эмоциональлек ягыннан, никадәр эмоциональсыз? Мин эштән бик нык теге ничек дип әйтим, борчылам. Ситуация була икән, әйме? Мин аны эштән бик нык
борчылып, уйлап йөрим, тыштан бик күренмәсә дә, һәм иногда миңа Ришат та әйтәдер, элек хәзер инде аңлады ул минем ни дигәнне. Уйлыйдыр, менә сиңа барыбер кебек, син теге йөзең дә үзгәрми, сиңа вообще барыбер дип, мен әйтәм, сиңа шулай тоела гына, мин нык борчылам ичимдә, мен әйтәм, кайныйм, ләкин син аны күрмисең. Менә минем шундай бер бар. Һәм кеше шулай уйлый ала, мин бик тыныч дип. Һәм менә киләчәк турында сөйләшсәк, балагыз да артист булам дисә, моны ничек кабул итәчәксез? Әле дә Ришат уже теге Алимга нитә башлады. Улым җырчы гына булма дип. Ул теге начар эш түгел, бик рәхәт эш, бик теге күңелле дип әйтимме соң инде. Ләкин бик авыр, чөнки үзең эшләмәсәң, үзең теге юлны ярмасаң, берничек тә булмый. Ләкин әлбәттә бар җирдә дә теге связьларың булса, акчаң булса, бар да була. Ләкин үзеңнең тамашачыңны табуы бу эштә ниндидер эз калдыруы авыр. Шуңа күрә бу эшне сайламас идек балабызга. Үзе ничек сайлый инде теге каршы булмыйбыз. Минем дә әти-әнием әти бу сферада ничектер таныш булгач, бу сфера белән җырчы булып йөреп, конкурсларда катнашып йөрсә дә, бер дә каршы килмәделәр минем әти-әниләрем. Мин дә шулай ук, мен калса безнең балаларыбызга шулай каршы булмасбыз. Инде мин түгел артист булам дисә, бул диясез инде. Менә үзегезгә кичкенә вакытта түгел, менә яшь-үсмер вакытта нидә киңәш бирер идегез? Хаялларыма ирешергә, шулай бер нәрсәдән дә курыкмаска. Чөнки төрле вакытлар булды. Менә бер генә теге тарихи вакыйга шундый минем исемдә. Татар моңы конкурсында бит мин бер тапкыр гына катнашмадым, 2 тапкыр катнаштым. Чөнки беренче тапкыр катнашканда минем алдымнан бер кыз шул ук җырны җырлады, Шахтаны. Мин шуны күреп, борчылып, үземнең чыгышым бик миңа ошап бетмәде. Мин теге бүтән этапларга да үтмәдем. Шуңа күрә бик якын кабул иттем бу ситуацияны. Шуңа күрә бер нәрсәдән дә курыкмаска, ләкин әлбәттә тырышырга кирәк, эшләргә кирәк. Шул. Менә берәр нәрсәне үзгәртеп булса, берәр вакыйганы үзгәртер идегезме? Берәр нәрсәне үзгәртсәм, минем хәзер шундый тормышым булмас иде. Шуңа күрә бер нәрсәне дә үзгәртмәс идем. Ничек бар шулай. Һәм менә әлеге матур мизгелдә без әңгәмәбезне тәмамлыйбыз. Рәхмәт сезгә бик зур, Алия. Менә шундый бала белән мәшгуль вакытта, вакыт күп киткән вакытта менә безгә Алимның йоклаган вакытын безгә багышлаганыгыз өчен. Сезгә бик зур рәхмәт. Шундый кызыклы тапшыру миңа калса бик матур булды. Сезгә чакыругыз өчен бик зур рәхмәт. Тамашачыларыбыз, инде сез Алия калдырган бүләкне эзләгез һәм Алия күрсәткән маршрут буенча үзегез дә шулай кич үтә аласыз.